Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Роза Хабибуллина, алга таба кой бер темалар турында кыскача. Киртәләр белән юл, машина йөртүчеләр Мәскәү проспектындагы ремонт эшләренә зарлана. Хәрби хезмәткәрләр өчен УАЗ машинасы, сугышчыларга чираттагы гуманитар ярдәм партиясын җибәрделәр. Бүген автокала туган көнен билгеләп үтә. Нәкъ 1930 елның 10 августында Йорчалы авылына шәһәр статусы бирелә. Өч хәрәкәт полосасы урынына бер юл. Мәскәү проспектында төзелеш эшләре башланганга күрә юлның бер өлеше ябык. Эш белән бәйле рәвештә юлда кисәтү билгеләре, шулай ук киртәләр дә бар. Ләкин барлык машина йөртүчеләр дә аларга игътибар итми. Тулырак безнең материалда. Биредәге объектта өстәмә чикләү кыймалары куелган. Алар ачык төстә, әмма барлык шоферлар да аларны күреп өлгерми. Алдагы көндә дә шулай булган. Автомобиль йөртүче әйтүенчә, кыймаларны күрмәгән. Шуңа күрә машина юл кырыеннан очып чыгып, чокырга эләгә. Нәтиҗәдә аның капоты нык зыян күрә. Мәскәү проспектында төзелеш эшләре алып барыла. Әлеге участокта җылылык шелтәрләре ремонтлана. Шуңа күрә өч хәрәкәт полосасының икесе ябык. Автомобиль йөртүчеләр әйтүенчә, төзелеш эшләре юлда комачаулык тудыра. Такая развязка получилась, что все автомобилисты вот здесь, вот в данном районе, очень трудно разобраться сразу. Вот, очень неудобно. Из двух полос только одна полоса работает, а объезд очень неудобен сам по себе, потому что выезжает в жилую зону, где ограничение и скоростное, и внимательности людей. В последнее время неудобно, потому что заезжает туда, объезжает там, с других мест выезжает, а так на главную выходить легко, а так. Бу участокта стена панельләре ремонтлана һәм япма плитәләр алыштырыла. Алар авария хәлендә күптән яңартуга мохтаҗ ди белгечләр. Там все было разрушено, в разрушенном состоянии, если не ремонтировать 40 лет, вот это все. Железобетон пришел в негодность. Белгечләр машина йөртүчеләрдән билгеләргә игътибар итәргә һәм тизлекне арттырмаска сорыйлар. Шул чакта киртәләрне дә вакытында күреп була. Ремонт эшләренә килгәндә аларны 19 августка тәмамларга планлаштыралар. Айзилә Шаймөхәммәтова, Христина Балабанова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Әгәр сезне берәр проблема борчыса яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең WhatsApp хезмәтенә мөрәҗәгать итегез. Фото сурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8 939 311 31 31 телефоны буенча көтеп калабыз. Хәрбиләр өчен УАЗ машинасы, чалыш куарлары һәм битараф булмаган шәһәрдәшләр чираттагы гуманитар ярдәм партиясын җыйдылар. Бу фронтта яки госпитальләрдә дәвалану узган сугышчылар өчен посылкалар. Алар өчен нәрсәләр әзерләнгән? Бу сорауга җавапны безнең материалда яңгыратырбыз. Эшмәкәрләр хәрбиләр өчен УАЗ автомобиле сатып алган. Машина яңа булмаса да, ул яхшы техник хәлдә. Искергәнне алыштырып, заманча запчастлар белән җиһазландырылды дип хәбәр итте чаллылылар. Хәзер УАЗ тулысынча әзер. Бүтән әйберсен дә ясадык, ремонтладык. Бу машина полностью әзер анда барырга. Мин үзем дә барырга җыенам бу машинаны передавать итәргә анда. Минем икенче баруым була анда. Һәм инде бу машина түгел, анда волонтерлар җыйган бүтән әйберләрне дә алып барырга һәм һәрбер солдатка үзенә тапшырырга. Машинаның практически бүтән җирен карап бетердек инде. Һәр менә шул ремнен алмаштырып калды. И монда әзгенә чуть-чуть мелочлары калды. Бүтән әйберләрнең коробкаларын ясап бетердек инде әйткәнчә. Һәр шул ремнен алмаштырам да инде хәзер. Еще машина әзер. УАЗны хәрбиләрнең туганнарыннан посылкалар һәм битараф булмаган чаллы кешеләрнең гуманитар ярдәмнәре белән бергә эшмәкәрләр үзләре алып китәчәк дип планлаштырыла. Бу аларның беренче генә сәяхәте түгел, алар ярдәм итүдән читтә кала алмый. Айзилә Шаймөхәммәтова, Эльмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Бүген чаллы туган көнен билгеләп үтә. Нәкъ 1930 елның 10 августында Йорчалы авылына шәһәр статусы бирелә. Ул вакытта 5000нән артык кеше яшәгән. Бүген шәһәргә 93 яшь тулды. Бу истәлекле көнне без чаллылардан һәм чаллы кунакларыннан шәһәрнең ничек үзгәргәнен сорадык. Тулырак Айзилә Шаймөхәммәтова сөйләр.
Автокала Россияның күп милләтле шәһәрләренең берсе КАМАЗ төзелеше вакытында бирегә илнең барлык почмакларыннан эшкә киләләр. Чаллылылар әйтүенчә, шуннан бирле күп нәрсәләр үзгәргән. Минем үземә Чаллы шәһәре шул кадәр яратам, бүтән җиргә китәсем дә килми, Мәскәүдә кирәк түгел, Казанда кирәк түгел, шушы ГЭС миңа бик әйбәт. Ошый, бик яхшы якка үзгәрде. Тәртип, бүтән җирдә чиста, юлларны төзиләр, тротуарларны төзиләр, йортлар салалар. Шул кадәр менә күңелгә ятып тора инде менә. 10 классов закончила, переехала сюда, потом уехала. Приехала, конечно, я через 25 лет, город не узнала, а сейчас вообще, это что-то. Да вообще, то, что было, то, что вот сейчас, это, конечно, вот это за Мелекеси построили, вообще город прекрасный стал. Ассоциация с чем-то таким воздушным, новым. В то же время как-то и новизна такая есть, присутствует, но и в то же время есть какие-то исторические места, вот как нам сегодня рассказали про памятник центральный. 1930 елда Чаллы шәһәр статусын ала. Идарә органнары шәһәрләргә хас төрле учрежденияләр барлыкка килә. Ләкин сугыш берникадәр вакытка үсеш темпларын туктата. Сугыштан соң безнең шактый промышленность оешмалары төзелә. Беренчесе завод ячейства бетона, безнең ЗЯП завода. Икенчесе безнең ул КМГС энергострой предприятие, зур завод, ул безнең махсус гидроэлектростанция төзү өчен оештырыла. Шәһәр статусын алгач, халык саны 5000 кеше тәшкил итә. Аннары шәһәр үсеше 1970 елларда КАМАЗ төзелеше вакытында була. Ул вакытта халык саны 40 000 кеше дәрәҗәсендә теркәлгән. Ә 1979 елга 300 000. Бүген Чаллыда статистиканың соңгы мәгълүматлары буенча 500 000 артык кеше яши. Азилә Шәймөхәммәтова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Иртен кояш астында кызыну, кичен кыздырып бию. Чаллыда күпләр яраткан күңел пати узды. Оештыручылар Чаллы ТВ телерадиокомпаниясе белән Күңел радиосы. Татарстанның иң яхшы җырчыларының чыгышлары, спонсорлардан бүләкләр һәм әлбәттә искиткеч кәеф. Булар барысы да Сандали пляжында булды. Бер сәхнәдә иң яхшы татар башкаручылары Илназар, Руслан Кераметдинов, Рамил Закиров, Илдус Садыков һәм Радик Шәрәфиев. Артистлар үзләренең иң яхшы композицияләрен алып килделәр. Чаллы халкы бик яратабыз. Кайсы якка барсак та, без аларны бик яратабыз, без аларны көтәбез. Шуңа күрә ялмыйча, рәхәтләнеп килеп, шушы бергә ял итү безнең өчен зур бәйрәм. Артист өчен особенно. Мин инде үзем яр Чаллы егете. Монда тудым, монда үстем һәм инде монда гомер итәм. Аллага шөкер. Чаллы халкын мин бик нык яратам, чөнки үзебезнекеләр, Аллага шөкер. Бүген инде үземнең репертуардагы җырлар инде салмак та җырлар бар. Кунаклар да рәхмәтле иде. Кичә кызганнан кыза барды. Динамик җырлар астында бер урында беркемдә басып кына тора алмады. Пляж бию мәйданы тиз тулды. Һәр артистны көчле алкышлар белән каршы алдылар. Радио күңелне бик яратам. Бүтән гаилә белән тыңлыйбыз. Иртән включать итәбез дә радиодан. Аннары телевизордан да карыйбыз. Мине яраткан радио. Бик искиткеч концерт, просто рәхмәтлемен. Шушында бүген очраш килгәнемә бәхетлемен. Вот шундый шәп артистлар килгәннәр, күңелле настроениелар һәммәбезгә дә. Мин шундый позитив белән килдем, шундый күңелле монда Сандалида. Күңелле концерт була. Күңел радиосына рәхмәт. Аны башкаручыларга, аны алып баручыларга барыгызга да рәхмәт. Чаллы халкына һәм шәһәр кунакларына шундый бәйрәмне Чаллы ТВ телерадиокомпаниясе белән берлектә Күңел радиосы оештырды. Татар эстрадасының танылган башкаручылары чыгышыннан тыш кунаклар өчен призлар белән конкурсларда әзерләнде. Шәһәрдәшләребез менә шушы кич дәвамында үзләренең энергияларын туплап, менә шу энергия инде көзгә кадәр аларның йөрәкләрендә яшәрдер дигән теләктә калайсыз килә. Башкача була да алмый. Күңел пати ул Күңел радиостанциясының еллык дискотекасы. Аны Чаллы халкы һәм шәһәр кунаклары һәр вакыт түземсезлек белән көтә. Бүгенге менә шулар. Мин Роза Хабибуллина сезнең белән сау булашам. Исән сау булыгыз. Завтра в школу! Вот что мне нужно!
Порой очень быстро нужно что-то такое. В любой непонятной ситуации заходите на Казань-Экспресс. Мама, завтра в поход, мне нужно все. Казань-Экспресс. Выгодные покупки быстрее, чем за сутки. Прием детского невролога высшей категории Холговой Ирины Владимировны. Центр восстановительной медицины. Телефон для записи 91 05 85. Продсклад «Победа». Луковые кольца Red Snacks 200 грамм 49,90. Напиток газированный Twins Кола 2 литра 68,90. Все нужное по низким ценам.